Давай, хвались. Мыр. Миңа аяк самый главный. Үтересің Ису, бүтін нәрсеңді сөйлеп бітірмейінді. Кағанны yapmasam бишеу да булайды. Улеп яратам, улеп міне. Аларның міне шул исним мен аларны айтып. Хайырлы сағатта, хөрмәтле дуслар, біз бүгін Ялқын студиясында қонақта һәм бик популяр тамашачыларын күтіп ала торган тапшырулары дисәк тә ялгыш булмас. Эмилсо. Сәмсез, саумасыз. Һәм тапшыруның исеме Сыраштыргалаш-тыргалаш-тыргалаш-тыргалау. Мы? Или берәрләре артык булдымы шунда? Бик тиз ризалашты Илсур. Һәм аның ни сәбәпле икәнен бүген беләчәкбез. Минем үземә дә кызык бу сораулар. Кем башлый? Ну башла. Син мине яртып алып килдең, син башла диясең килә. Безнең танышу ничек булды? Хәтерлисеңме? Хәтерлейм. Ничегрәк булды? Менә синең авызыңнан ишеттем әле. Апаң Чаллыдан нәрсәдер биреп җибәргән иде. Шунда таныштык. Бит, общественный килеп, кертеп чыктым шунда. Әйе. Вот шул танышу шунда булды. Иң беренче танышу. Әйе, чыннан да мин общежитиедә яшидем, Тулай торакта. Һәм апа Чаллыда яши. Апаның квартирасы Илсурның квартирасы тирәсендә, Күрше домда. күрше домда. Һәм без бит инде студентларга вечно ашарга җитми. Вәринҗәдер, ондыр. Шунда тыгыштырып җибәрәштергәләштергәле иде. Бәрәңләр. Бу бик йогышлы кушымча булды әле. Шуңа күрә тормышта бу кушымчаны ертеп сөйләшә башларбыз микән? Һәм Илсур шунда миңа мин дә мәңге онытмыйм. Ул көнне мин гастрольдән кайткан идем. Һәм бик тирләп пешеп кыр җуып ята идем ваннада. Мин аны инде бик күп тапкырлар сөйләдем, һәм тагын бер кат сөйлим. Ул астан вахтерша апа сиңа да бер шибәр җигет килгән, теш тиеп чакырып мине төшерде. Мин шунда яңа халат алып кайткан идем, аңа хәтлегеме? Ләкин нишләптер мин ул халатны киеп төшмәгәнмен. Шул теге ваннада криюп яткан җирдән, как обычно, кулларны булай иттереп, күбекле куллар халатка сөрттем дә. Һәм дөбер шатыр 4нче этажда яшидек без, чабып төштем аска. Мин аның шибәр җигет дигәненә игътибар итмәгәнмендер инде күрәсең. Теге сиңа килделәр дигәнеңне ишеткәнмендер. Шибәр җигет дигәнен ишеткән булсам, ныклап, мин халатымны алмаштырып төшкән булыр идем. Бер караганда. Но ул минем узын халат иде. Узын түгел, кыска иде. Юк, яңа алган узын халат иде. Ә мин киеп төшкәне бик кыска иде. Һәм мин гомеремдә дә онытмыйм. Илсур минем башымнан аягыма хәтлек тикшереп төште күзе белән. Тикшермәдем мин. Мин обычно кызларның иң Сразу башта аягына аягына карыйм. карыйм. Миңа аяк самый главный. Ну вот син минем аякта тукталдың. Аннан соң выше, аннан выше и все. Шунда аякта тукталдың инде син. Шуннан орын алмадың. Һәм менә шулай дип төгәллек бу сорауга, Илсур. Безнең икебезнең дә күңелдә калды менә шулай безнең беренче танышу. Төштең дә телсез калдың инде шул. Телсез калдым Мине күрде дә телсез калды. Монда без икебез дә телсез калдык. Син минем аякларымны күреп, мин сине күреп. Хәзер мин җавап итәргә тиешмисең син. Юк, мин бирәм сорауны. Әйдәле. Менә моны хәтерлисең икән? Мине әти-әниләрең, дусларың белән таныштырганда нәрсә турында уйладың? Иң беренче авыллап кайткан вакытта. Аппак күлмәктән, ак носкидан мин. Әйе. Әнисе моның Кайтып төштек. Җәй көне ишек алдында пыр туздырып, борчак саламы бушатып яталар. Илсур аппактан, улым мен актан киенергә ярата. Менә аның бүген дә актан киенеп килүе. Әле җәй көне килгән булсак, акчалбарда килгән булыр иде. Һәм шундый тузанны эш бит ул борчак саламы бушату. Ул аппактан инде ак носкиларын күреп, әни инде уф Алламның ак носкилары капкара булмаса ярый инде дип борчылуы.
Но минем нәрсә ойладым инде, мин беренчедән кайтканга, аның алып кайта алганга, менә шулай сөйгәнмендер инде. Аннарсын ниндидер менә теге әзерләнү, ниндидер теге кайбер кеше бит алдан нәрсә әйтерме микән, нәрсә булыр микән дип әзерләнә торган холыктагы кешеләр була. Һәм менә мин андый холыктагы кеше түгел. Ничектер менә шулай туп-туры. Мин Илсурның 100% минем әтияниемә ошойча гына белдем. Һәм аларның Әтияни дигәннән бүлдерәм, килеп керүгә, әтисе, что-то танышыйсың димен әйтә. Әйтәм, телевизордан күргәнсеңдер инде, әйтәм, бабай. Вакытта бабай мис, абый әйтәм, телевизордан күргәнсеңдер. Теге шутка белән инде. Шулаймы димен әше, теге ышана, минем ул вакытта шут итеп сөйләшкәнне белми бит әле. Һәм бик матур очрашу булды ул. Хәтта ул киемнәрен алмашып, борчак саламында да чыгып ярдәм итеп кирдең ахырсы син андаймы? Иң авыр эшләгән эләкте инде. Кайда инде? Кайту белән. Иң тузаныш. Дәвам итәбез. Мин сине кайсы якларың белән җәлеп иттем. Оба, мондый сүзләрне, сорауларны бер җирдә дә бирмиләр, шундый матур сораулар. Башта инде сеңлем кебек күрдем сине. Булышу максаты белән, нәрсә поддержать максаты белән инде. Шулай ничкәдән кителгәндер инде ул постепенно башта дуслык кына булды бит инде теге. Булышып, митеп йөрү инде. Аннан соң инде ну, самое главное, шул простой булган инде, наверное. Шул. Ул әйтеп куйды, минем 3 балам була дип. Митем ничек инде артист кешенең 3 баласы булала. Когда Хамдунаның апаныкы юк, Әлфия Абзаловныкы юк, теге берәү дигәндә, аны күп бит инде артистлар, теге ялгыз бит инде алар. Мин шул вакытта нитеп куйдым, ничек инде артист кешенең шулай 3 баласы була икән дип. 3 дә була икән, 4 дә була икән. Кранны япмасам 5 дә була иде, 6 да була иде. Кранны ябып куймасам. Так что шулай, бу сорауга шуша җавап. Алдык сорауны. Мин бирәм. Ие. Яшь аермасы зур булу безнең мөнәсәбәтләргә ничек чагыла? Яшь аермасы гомумән, беләсезме, минем әти белән әнинең яшь аермасы да әз түгел. Шуңа күрә мин гомумән улай берне уйлаганым да юк. Миңа теге кичкенәдән һәм яшүсмер чактан дип әйтик инде, олырак яшьтәге менә шундый теге русча әйткәндә мужественный ирләр, менә шундый ничектер җегетләр шундый ошый иде. Мин барыбер теге үземнең яшьтәшләр белән аларга теге ничектер башкачарак карый идем инде. Үземнең дус иттереп кенә, ниндидер гашыйк булу, анда ниндидер әйтгәндә мәхәббәт күз алдыма да китермидем. Шуңа күрә ул минем, һәм менә минем безнең яшь аермасы 14 яшь бит имеется. Ләкин тормышта мин аны гомергә дә сизгәнем дә юк. Это биологически. Әйе. Шуңа ул үзе дә субханалла теге гомергә дә мин аны үземнең яшьтәшләремә гомергә дә алмаштырмыйм. Шуңа күрә сәламәтлек Ходай Тәгалә сиңа насыйп булсын. Һәм аның турында безнең уйлаган да юк. Минем үземнең шәхсән. Көтәм җавап. Сорау дигән. Сорау. Без нәрсәләр аркасында бик нык кызгышырга мөмкинбез? Безнең бит ызгышкан юк. Сөйләшмибез генә 2 шарай. Ие, чыннан да шулай. Без ызгышып тормыйбыз. Бер карашып алабыз да, 1-2 сүз белән и все, ул безнең 2 айга сузыла. 2 ай сөйләшмәскә мөмкин. Нәрсә аркасында? Синең соңга калу аркасында инде, нәрсә аркасында булсын? Теге сорыйлар бит, ошаганмысыз Лилия белән? Әйтәм, ошаган, мин 1 сәгать алдан киләм, ул 1 сәгать арттан киләм әйтә. Соңга калып килә. Әйтәм, бик ошаганбыз. Мин барасы җиргә, мин 1 сәгать алдан барып куям. Бу 1 сәгать арттан килә, соңга калып килә. Вот 2 сәгать көтәсе була мине, так что шуңга самый
шулдан Yok, килә şundan инде şulay безнең. men soňga kalıp yürüyüm. Anları mene benim dostum Gülnara Hafizova indi. Anın bir numerolog, hazır numerologlar bik modno bit indi mi? Numerolog tuğanı var anın. Hem ol şulay bizim номерларны карап, туган көннәрне, даталарны карагач, мин бит 29-09-79. Минем гомумән 9лы цифрсы мине гомер буе йөртә. Һәм ул минем цифраны карагач, о дип башына менә шу кулын куйган инде. Һәм ул аны менә ул гомергә теге соңга калып йөри торган кеше, но ул башкача булдыра алмый дигән. Менә аның ул тормышта менә шундый кеше. Бу шундый кеше, ул шулай булып туган. Хәтта минем шундый булганы булды, менә минем соңга калу аркасында ниндидер бер аварияга очрамый калдым мин име. Аннарысын иртәрәк мин киләм икән, нәрсәгәдер. Улай бер или булмый. Булмый. Я ялгыш белән нәрсә килеп чыганда име, я берәр бер җимерле, я берәр ватыла. Миңа менә соңга калырга язган инде. Но минем соңга калу бит инде һаман да теге берсе-берсенә бәйле. Шулай шиндисез. Шулай дип куеп бетерик. Тирәнгә кермик дигән дә. Ну, аны бетереп булмый менә берничек тә. Мин соңга калырга тырышмаска тырыштыргалаштыргалай дине. Юлда обязательно нәрсәдер була я. Я нәрсәдер тоткарлый мине. Шуңа гафу итсеннәр инде, кичерсеннәр минем менә шул бер недостаткым. Мин югында теге тренировка илтәйне малайларны. Башлана 10:30, поедем башлана 10:15. Мен теге алда 15 минут ни дип өстәп куям моңа. Теге язам инде. Мин үзем барам инде, ашыгам бит инде. Һәм мин 10:30 башлана икән, әйтәм 10:15 башлана дип әйтеп куям. Беләм что соңга кала. Бу миңа әйтә бер 15 минут өстәгән булса ярар. Ялгыш битем соңга калсам бетте баш. Так, мин сорыймы? Аха. Минем холкымдагы 3 уңгай һәм тискәре сыйфат. Давай, хвались. Менә әти, чын әти ул. Настоящий семьянин. Гаилә өчен, Илсур ул балалар өчен ул настоящий менә чын әти. Менә аның бик зур. Даже бер генә түгел, өчесен дә алмаштыра торган бер шундый сыйфат. Аннарысын менә шул пунктуальнылыгы. Аның бик яхшы сыйфат, но ул кай вакыт мине раздражает, конечно. Артык. Безнең шәкәләшүләр шул моменттан килеп чыкканга күрә. Иҗади ягы аның миңа ошый. Менә үземнең барыбер чиләгенә күрә капкачы диләр бит. Менә Хамзин әйтмеш, Алмасхан әйтмеш, иҗатында бармы шундый кеше дип миңа теге. Мен бит иҗат кеше Алмаз абый дим да, иҗатында бармы шундый кеше дип җибәрә теге. Шуңа теге ул әле барыбер тормышта бит бер-береңә тәңгәл килер өчен икеңнең дә бер юлда булу кирәк. Бер үк юлда булмаса да шул юлга кирип чыгып йөрүе дә бик җитә. Вакыт. Шуңа теге 27 концерт була, шуңа мине тәнетине тагын чыгып җырларга сахнага. Шуңа мин мактап утырайым диген. Куйдым инде, шоу-бизнеска киттем, булды дип. Теге сыйлар бит, кайба, "Истор син җырлабыйсың менә бу кем?" Әйтәм, "Юк, мин әйтәм, мин нигә сыймыйм бу дигән нәрсәләр?" Гримеркага. Йо. Сәхнәгә. Нигә? Бюджетка. Бюджетка сыймыйм әйтәм, мин бюджетка сыймыйм бу концертны әйтәм, шуңа җырламыйм. Менә шул әтискәре яклары. Күбинән сана бетереп булмый. Ну, бар инде номиналарын әйтәсем килми. Алар һәрбер кешедә булырга тиеш. Чөнки идеальный кеше дөньяга туа алмый берничек тә. Һәрберебезнең дә ул теге дигән җирләре була. Ну, нинди генә булсак та һәрвакыт беренче чиратта позитив өстенлекне күрә белергә кирәк. Шуңа мин ансы безнең икебезнең арада гына калсын дип әйтәсем килә. Мин сиңа сорау бирергә тиеш дә. Беренче үбешү кайда һәм ничек булды? Estağfurullah. Ул шулар күп булды инде инде ул. Беренчесе. Минемме или безнеңме? Безнең.
Senin bu şeyleri sanatта bitirip olmaydı. Мен помню. Ошол апаңның туган күнүнөн соң наверное. Yok. Hatırlamıyorum da енді. Андет оны кісі, мен шулай деп ойлаймын, yok. Ну, почти. Шалда енді, да, шол апаңның туған күнінен соң. Шул күні болды ма екен? Может, екінші күні? Шол күні... Мен күнінде убам мен қызларына деген. Мен қоршы келгендер жоқ деген. Ну, яра. Әлігі yok idi. Келешектен чек болар, айтып болмай келешекні. Так, давай. Сенекін тыңлап қарайық. Соңғы тапқыр біз қайшан һәм нәрсе үшін бақаслаштық. Шул концертқа бармаған үшін енді. Шулдар инде, не говори, ол бит инде. Тігі президент алдында выступать мән үшін. Сөйлейм ме президент турында? Ертеге президент концертында эшләргә кирәк. Гаиләләрне, әниләр, бәбиләр белән. Әниләр, бәбиләр белән. Оның шундый гадәте бар. Көне килеп җиткәчтен ниндидер бизик булып ала да аның юл юк ди. И все, мен битте инде. Бөтен сөмсөрем кыела. Да инде ишундай. Әзрәк тагын теге 2 айга сузылмаса да 2 атнага сузылырга может безнең сөйләшмәүчәнлек. Без шулай сөйләшмибез генә. Обычно мен сахнаға шыққаштан 80% телефондарын шығаралар. Шығара бақшылар, нешер мекен бұға, менде не болар мекен, зихер болар мекен, нешек болар мекен. Мен пішірген қойсы ризық сеңа ұшамай. Білмеймін, анын тұрында жоқ. Біттінісі де ұшай, андай нәрсе жоқ. Міне нәрседен тігі, аның, мені Венера Ганиеваға да күліп, олағыта Венера Ганиева да оқыды бетінде ол. Біз танышқаштан как раз үй салдырта башладым. Или студент әлі 3-ші курста. Чегірмелеп, күші тігінде ішлей. Қазіргі вақытта бетін ашату деген әйбір, ол ұсталар ашату енді. Ол бүтінсіні әзірлеп, анда чувашларға ішлей, бәлішлері ашты, чувашлары бәшіп, бәлеш ашағандар, біріншілер бәлеш ашатты тігілерге. Білмейлер бірінші нәрсе екенін. Ашата ішіпті анда нейлер, мен 19 яшылық қыз, менің үшін тұжы бетін нәрсе енді ол қатыным түгіл вақытта тігі жүрішәбіз деген әдеген. Шонда занятияға жүрмей, бір банкетта сөйледім, айтам, Венера Ганиева, айтам, біз бит үй түзебіз, айтам, аны бит занятияға жүр вақытық, ол бит ұсталар ашата, айтам, жегірміші, әліп ұста ашата дегенде біз оқтамын тәлінедіп ашайлар шыңға, ашау тұрында мен Аллаға шүкір тігі, андай нәрсе менің есімде жоқ, шыңға айтасым келе, істеп, шылғына. Так, менің кім білән дойып жырларға тілер едің? Bunu bilgileyim bana sırası da yok. Kim bilen? Sen kim bilen duyu jırlarga teler edin? Yok, menden başkadır o. Artistler arasında. Senga bit o sırav. Bilmeyim kim bilen. Menga mı ne bu sırav? Da. Bilgili. Men işleptir sırada seni kim bilendir göz alına getirdim. Men kim bilen jırlarga teler edin? Oyдар Галим falan жырлар еді. Yok, Ильсур Гимадиев falan değil mi? 20-ci konser değil mi? Yok, biz seninle жырлайбыз бит инде. Жырлайбыз әлі кімге жырлайбыз деп кім айтқан? Yok, ол тағын деген кебек сұрау бит инде бұл. Тағын, менден башқа деген кебек. Мұнда сенің де уже как бы... Филипп білен. Филипп Киркоров білен дейін. Филипп Киркоров білен? Да. Ну, Филипп білен де жырлар еді ме? Қоршы келмесе. Нәлші. Әгер сенеге қойтып кіргенде ошарға пішмеген, һәм мен сені қорша алмайм екен, сенің реакцияң. Бізде әлләнесе ескетме ол ерседен. Ол өзі пішіреді ошы. Анда пішіремейді, сізде yok, конечно. Оның бізде ол яқтан проблема жоқ, Аллаға шүкір. Теге қатын шей ятса, сен нәрсе, fin falan деген андай бір жоқ. Нидер нәрселерін өзім дайыр. Мен солянканы мейлер әйтті маңа пішірді. Пловны. Мен теге бүгі бұтқасына ит салып пішіре тұрған. Бұтқа бит бұлмайтын, плов мұнай. Енді тігі. Ну, мен барып пішіре білмеймін енді сенің кебек.
Все, этот вопрос закрыли. Бүтән не задавайте. Мындай сорауны. Дальше. Минем телефон паролем беләсеңме? Элек берсен беләйнем, калганнарын белмим уже. Юк инде, кара, уже ышаныч бер-береңә ничектер шундый. О кайсыдыр моментта була шундый. Куйган юк инде минем пароль. Тикшерәсе Мен аны куя да килү. белмәйдем ул парольны. Үзең кемдер син или үзең Үзем өйрәттеңме? өйрәткәнмен дә Наверное инде. И шул парольны нитеп табып казанган телефонга. Менә без аны белән ничә ел, ул бит артист кемгә генә язмый мен. Мәйтәм шәп диясен, мин бит синең телефонга вообще кергәнем юк. Артист кеше мин телефон күтәреп шут параган булсын менә булай итеп. Не то что казанып утырып бит инде. Дигәнем дә юк телефонына. Пойди, мин көнләшергә тиеш бит инде монда. Ул бит артист кеше кем генә язмый, кем генә звонит итмәй анда. Может, телне дә звонит итәргә дигәндәй. Мин сорап куйган кем звонит, и все. Так что телефонына кереп, юк, минем телефонны каян паролен казанган. Булды инде шундый случайлар. Булды инде, булмады түгел инде тормыш бит ул. Ну инде әзрәк казын талас килә, тикшереп талас килә инде. Пойди, миннән яшь бит инде, мин олы бит инде теге. Кемгә кирәк инде мин теге салават әйтмешли. Кемгә кирәк инде? Кемгә кирәк инде? Юк, мин шундый көнләшә идем элегрәк вообще. Аламәт. Мин аны җиңдем үземдә үзем. Шуны өстендә эшләп. Һәм отпустила дип әйтимме. Аны бит җибәрергә кирәк үзеңнән. И шул вакытта җиңеләеп китәсең. Һәм ышана башлыйсың кешегә. Нәрсә булса да, даже шунда нәрсә булса да, син уже кабул итәсең аны, шулай булырга тиеш дип. Һәм менә мин аны кабул итәм. Нидер булса да, Илсур каядыр барса да, нишләсә дә, нәрсәдер язса да, димәк аңа шулай кирәк. Мен шулай дип кабул итәм хәзер. Мин воспитайттым инде ничәдән. Шулай дип воспитайттым инде. Шулайдыр инде син бит миннән өлкәнрәк. Воспитатель. Хәзер минме? Син. Балаларга ничек исем сайлаганны хәтерлисеңме? Хәтерләйм. Данилга мин куштырдым. Калганнарына син. Илвинаны Калганнарына син. Илвинаны төштә күрдем мин. Мин колакка кемдер әйткән роддомда. Юк, Ильясны бит син әйттең. Юк, син. Ильяс. Юк, Да, син, син юк, бит син. туганың Ильяс. Ну что минем да, мин әйтәм әнинең энесе Ильяс исемле иде. Да, ну без аны уртакка салып Юк, инде син Ильяс сөйләшкәнбез. дисең, ладно, әйтәм, әни бик шатланып ятадыр, әйтәм. Да. Да, син әйттең Ильяс дип. Ә Илхамны? Илхамны? Илхамны бит инде Илхам Шакиров үлде түгелме соң? Әйе, шул вакытта Әйе, шул вакытта туды бит ул. ул үлеп китте дә, мәрхүм Битте кәй. дә. Без аны Да. В честь Илхам Шакирова. һәм әле шунысы кызыгыймы? Мин шулай өйдә җыештырынып йөрим, һәм минем ялкын журналы булмады микән әле ул? Ниндидер бер журналда, күптәнге инде бу. Шундый күптәнге интервью. Һәм шул интервьюны менә тоттым да инде, менә шулай укыйм инде, име? И карыйм тегендә, әгәр минем тагын бер балам туса, кем исеме кушырсыз микән дип инде. Ә безнең уже Илхам да бар, Илхам кушылган бит инде, име? Мин шунда язган Илхам кушар идем дип. Ә мин аның турында бөтенләй онытканмын. Ул интервью турында. Ә барыбер күңелдә димәк булган, ул исем аңа димәк Аллаһ Тәгаләдән уже куелган булган. Хәтта ул безнең бик теге Аллаһ Тәгалә биргән көтмәгәндә туган балабыз. Һәм аның исеме димәк алдан язылып куелган булган. Эстрада җыр сәнгатеннән тыш тагын нинди юнәлештә үзеңне сынар идең? Спортта инде. Спортта, ну яшь чагында сынадым инде спортта да. Чемпионка города Казани по армрестлингу. Четвертый призер Республики Татарстан. Победитель Сабантоев. Мен җиртә башлаган идем. Нитем инде туда-сюда катнашып йөрде да, ярышлардан да. Юк, минем колым булай да, ни буны хәлек сәхнәгә чыга алмыйм. Микрофон тотып, кул үсәчәк, нитәчәк дип. Дану был вот кол кеше. Спокойно заниматься меча бөтен кызны җиңеп чыкты ул. Шул вакытта
59 кило до 60. Қазір шанып талдым, конечно. Ничек 59 кило болдым екен, мен айтамын, неужели сен 59 кило болдың? Мен хәтерлеймін әлі. 58-де, по-моему, 58-де, да, 58-де. Бірсінде әлмәтте банкет барайын деймі, нефтяниклар гулейді. Стәл үстіндегі ризық. Әменім екінші күнні ярыш 60 килоға хәтлік қол күрәштіресі бар. Илсур меңа уже 2 тапқыр язды енді, ошамады еп. Сен бесіңні сақлагыр, кеткенде өйтіп жіберді енді, 60 килоны ұрсаң, уже ауырлар. Жаздырған нәрсе, 5 жарым болғандар не сенің? Әйінді, 5 нәрсе язасың. Ол потому что... Ең бірінші мен танышыға 5 жар алып бердім. Машина алып бердім, білем. Шуба алып бердім. Киіндірдім деген. Башта аяқтан сапаги, шуба. Айдар Халилов. О, Лилия. Андай жапшаны білмейсің ба, ештеп? Білейінді Айдар Халилов. Халилов деген. О, Лилия. Мотор шуба кигенсің, име, деп деген. Байығансың, а, деп деген. Шындай қаға дейін, қызға етіп сөйлейді, деген. Айдар Халилов деген. Хам шунда не? Әменім шундай ашысы келем, үстелге қорап, шей ішіп, су ішіп отырам, мені бүтінсі қыстылар енді. Мен айтам, yok. И шундай иқтияр кіші, шуның қатлы кішілі болған. Әміне шул ярышта бетін екінші күні бардым, и мен 59 мыңаршы 58-ге қатлық түшкен еміне шунда. Перевес болды, сінің очкалар одинаково болды, и перевес тіге қыз зорақ. 59 кило, сен 58 кило, и сен поведу, дали деген, шундай нәрсе болды, ие. 58 кило. Вот шулай. Так, мені нық кінлеген шағыңны қатырлейсің ма? Yok. Неужели енді? Неужели? Eydeyin сөйлейінді, давай. Yok, bilmeyeyim. Bulgandır. Yok, hatırlamıyorum. Ну ладно енді. Bulgandır енді, нешек bulmasın енді. Bütün екін яшмешек кіші ешем енді, стағфирла. Bilmeyeyim. Шул хатлік өзіңе уверенно болма енді. Бұл дейін, Рүстем Асаев білән жырлағанда кіннәштің енді, чөсін ешіріп отырасың. Таптан жырлағанда кіннәштің. Кіннәштің енді, кіннәштің, Рүстем Асаев айтты. Ашуң шықты енді бары бір. Çıkmadı. Таптан кімнен кіннәшірге, Асаев. Менің көз қарашымнан қорқып тұра, Асаев. Жоқ, hatırlamıyorum. Ну ладно, айда дальше. Шетелге кетіп, ижад ету һәм карьера түзу мүмкіндігі жоғалтқаныңға өкінбейсің бе? Шетелге кетіп, неше кетіп? Ну, мен бетен сен хәтлік шетелге кете яздым, ялғаш. Білмейін ке отырмайын да. Все почти снаку, сөйледік бір-бірімізге. Түзу мүмкіндігін жоғалт. Жоқ, абсолютно. Мен анда қонақта болғанда, мен хәтерлейім телевизордан барайды. Нендейдір конкурслар аларның. Һәм мен шул конкурста настолько уже татарша сөйлешмәу мені ашуны китерә башлаган иде инде. Кілті қырыда шет тілдә сөйләшүләре. Һәм мен шунда аңладым. Мен ғұмырымда да шет илдә янымда татар тілінде сөйләшмәгән кешеләр янәшәсендә яши алмаячагымны. Һәм ғұмырга да мен шет илгә китсәм дә, мен синең белән китәргә магыл. Татарча сөйләшеп, татарча җырлап, башка телдәге кешеләрне күз алдына китерә алмыйм. Мин нинди әни? Нормально? Может, әз генә. Что-то мында сұрау, мында тұрашонға Шуңа жауап бересің келеді, әйтесің келесің? Жоқ енді, что-то, блин. Нәрсе? Айтамайды нормально деп. Оны балалардан сұрға керек. Денде әне сен деп. Әне, а ты, пап, кто нас отвозит сегодня в школу? Мамон. Ну все, опоздаем. Тогда қызы тұрады, кто отвозит?
Мам, өзі шай ішіп отыр. Мам, давай быстрее, қыз, Эльвина. Пап күтіп, бәйтем, әндеңіз ана шығар. Мам, тыңда, мам, давай быстрее. Бәйтем, сен шай ішіп отырасың, өзіңді кейін мәген. Я быстро одену, я уже әнесін қуа тыңда. Вот. Ну, сен аларың подсознанияларына сіңдіріп бітіргенсің енді уже. Негізі сізді сынға қалдыра дейді. Бұл сынға қалмасаң да уже олар шығып кеткенде уже міскіндер. Біз сынға қалдық, біттік енді деп шығып кетерер. Так что шел вот. Давай дальше. Балаларның тәрбиелеу, аларның түгәрәккә ерту күбрәк кем өстендә. Мына әйттем, уже әйтеп салынды bu вопрос bunga. Балаларны түгәрәккә ерту, алар күбрәк хоккей белән шөгыльләнәләр бит инде безнең. Хоккей гына түгел. Баян да менә калды хәзер. Ну, баянда менә калдырдың инде. Тоже кем илтәлә шул илтә инде. Кем калдыралар шул калдыра дигәндәй. Күбрәк хоккейдан кайтышлый кала инде ул. Монда кем өстендә дигән, балаларын кем ерту күбрәк кем өстендә дигән. Ну, менә иртә белән укырга йөртү күбрәк Илсур өстендә инде. Түгәрәкләрдән шул хоккей инде, спорт аның өстендә. Эльвина инде безнең уже үзе йөри, инде ничәнче класстан. Ул инде самостоятельный. Менә шул мөмкинлеккә карап. Biz aşulanışqaç kim birinci adım yasый? Мин инде, мин. Qoyan sen. Шулай, мин. Сен бит сөйләшмәсең ике айда. Мин сөйләшмәсәм, әле 3 айга да сузылырга может. Так что мин инде. Дус кызларың белән чыгышканда минем турында нәрсә сөйләшәсез? Дуслар кызлар белән сөйләшкәндә гомумән безнең үзебезнең сөйләшә торган. Дус кызларың белән, бөтен дус кызларым минем турында белә инде. Сөйләшәсе юк. Ул инде. Гел бездә кунакта. Шуңа безнең бөтенесе юк, бар менә кызлар белән утырып сөйләшә торган, шунда үзебезнең тематика, безнең аерым. Алай теге ирләрне шәйнәп утырган юк инде. Андый кирәк тә түгел. Аңардан бер нәрсә дә җайланмый да. Шуңа күрә бездә кем күбрәк акча тота? Син тотасың инде, потому что син үй өчен тотасың ич. Да, мин. Төзелеш өчен, үй өчен, мине үз кирәгем өчен дигәндәй бала-чага әйберләр өчен шунда вакыт ияк. Гомумән бездә икебезнең акча теге кошельклар аерым булгач, монда һәрбер кеше үзе белә инде күп акча тотканын. Кеше бер-беребезнең акчасын тотмыйбыз без. Без һәрберебез үзебезнең акчабызны тотабыз. Дальше давай. Мин сиңа биргән иң кыйммәтле яки истәлекле бүләк. Иң кыйммәтле һәм Иң кыйммәтле шул машина инде. Девятка. Яшел девятка. Бар булды, җитте. Җире диеп чыгарып җибәргән көнең. Помню, Татвайн Каматка концерт иде. Аңынчы талаша. Талаша бер 3 көн. Талаша инде. Праваны туган көненә бүләк иттеләр. Талаша. Вообще. И теге авылда УАЗикта җиргән. Теге авылда теге колхоз җыртучы җигет белән җиргән, шунда ту тракторда, ту УАЗикта җырта белә. 2 көндә, 3 көндә җырмагандыр, минем янда җырды, анда инде всё. Аерылышыплар бетәбез инде. 2 көн, 3 көн җыртында мин моны әйтәм. Теләсәң ишәм әйтәм, башыңа исән булсын, бар чыгып кит, үзе чыгып китеп. Йөреп булмый. Нанимать итмәй әйтәм, или это инструкторны әйтәм. Өйрәтә, акыршабыз бер-беребезгә. Вождение вакытында бит инде галәмәт ул. Шундай случай булды, әле уларда пост бар иде, Чаллы ялында. Чөп киләбез бит. Свет нене белмәй бит, светны нене белмәй. Дальний белән белеш. Бу дальнийдан барганда инде тегендә ГАИ машинасы килә. Без теге постка барганда. Шал начальник ГАИ булган, моңа права бүләк иткән. Туктатыгыз теге вообще дальний белән җырый дип. Моны туктатты, безне туктаттылар инде, ничегенде сез дальний белән. Теге начальник ГАИ булган, моңа права бүләк иткән, беләсеңме? Шул. Менә шундый случай булды даже.
Или алып қалдылар даже праваны, по-моему. Шундай нәрсә Жоқ, булды бүләк инде. иткән дип мин анда укыдым инде, просто уж алар шулай туган көнгә туры килде инде аның. Укыдың инде, укыдың. Ой. Институтта кебек укыдың. Венера Ганиевада ничек укыдың? Осталар ашатып. Так, мен әйтәм, җырчы ире булуның уңай һәм тискәре яклары нинди? Күптер инде аның. Оңға яғы да юк, тискәре яғы да юк. Тур шундый мондай- профессия бит инде ул да. Ну, шулай монда бит аңлашу керек. Да. Әгәр дә мин спортсмен үзем шундай теге прям яшь вакытта бит мин күп йөрдем, гел постоянно юлда идем, постоянно. Бөтен союзны әйләнеп чыктым. Ничәдер илдә булдым дигәндәй. Конечно, мин сине аңламаган булыр идем. Әгәр дә мин үзем шушындай юлда йөреп, мин даже мин шул вакытта уйлыйдым, ничәдер менә минем хатыным беркайчан да спортсменка булмый дип. Ничәдер менә мин шулай уйлыйдым. Потому что гел юлда бит инде. Обычно бит инде ул теге хатын-кыз бала таба да все спортын ташлый. Но мин ничәдер менә шуның турында уйлыйдым. Минем хатыным анда бит бик күп, тем более легкоатлетика белән теге озын аяклы, шундай матур фигурлы кызлар күп бит инде бик күп. Мин ничәдер менә шулай дип уйлыйдым. Күп сборда шул баскетболистлар белән, баскетболисткалар белән гостиницада яшәгән булды бик күп бит инде. Алар бит инде шундай гәүдәле, ну үземә менә шуны сүз әйтәдем. Шунга шулай булгандыр инде. Аңлаганга күрә. Монда тискәресе дә юк. Положительный, нәрсә, положительный тоже әйтә алмыйм. Совет та бирә алмыйм. Шул Икесенең берсен сайла. мин, тамам. Син? Аерылышырга теләгән вакытлар булдымы? Ну, булды инде, булмады түгел. Яшерәк чагында китеп торган чакларда булды ничәтәсең. Ул тормыш бит инде, ул бит савыт-саба шалтырамый тормый, аңлашмыйча торган чакларда булгалый бит инде ул. Бер-береңә баш бирмисең, кай вакыт яшерәк чагында. Ул бары теге яши аңлыйсың, что барыбер уже язылган, күптән килгән никах бу дип. Надо. Ул бит җимере батарга никогда не поздно дигәндәй. Менә аны саклап, сабыр гына алга бару, ул бик зур көч, бик зур ихтияр көче, бик күп сабырлык таләп итә. Шуңа күрә булгандыр инде. Мин тоже теге адәм баласы бит инде. Но аерылышабыз дигән әйбер, миңа кажется, синдә булмагандыр. Булмады. Да. Менә ул миндә булгандыр. Мин так как хатын-кыз инде ул шундый пыяла кебек уалырга тора бит инде ул, ватылырга. Ул уйлый инде тезелеп киткән. Квартира снимайтып, әле дә хәтерләйм, снимайткан, мин белмим бит инде. Кыз белән чыгып киттеләр, малай минем белән калды, Данилда. Шунда барганда мәктәптә сөйләгән кеше мин бүтән кайтмыйм өйгә дип. Теге мескен җылап кирип киткән инде мәктәптә инде мәктәп ничек укыгандыр инде ул көнне. Кызны мәктәптән ала да шул однокурснига кайта подъездга менәләр, кыз все кирмей. Юк, я к папе хочу, мин әтигә хочу, мин әтигә хочу. Кая барсың инде однокурсный шундый өйдән, шундый условиядан соң однокурсныйда кая яшәсен инде ул. Чыдый алмыйлар да просто. Шуңа җылап бетеп кайтмыйча кирәп кайтты бугай инде, кызны алып кайтты да инде шунда. Шундан соң үзе дә калды инде. Бөтен эш шушы аерылышу. Икесенең берсен сайла, дусларың яки гаилә дисәм, син. Ну, конечно, гаилә инде. Таптың. Вопрос. Синеңчә мин инде эшне бик начар эшлим. Сөйли белмим инде шул. Миңа калса бөтен әйбемдә теләксәң, вот синең самый главный үзеңнең теләгең белән. Менә монда да бит сине алып килдек, менә үз теләгең белән килдең. Әгәр дә син шунда
мыр деп Назуламаған болса, екенде менде волейбольный спортсмен, мен уважение бітенде. Шоңға міне әгер тігі тілеп ішлейсің екен, сен любой ішін ішлейсің, сен ішлемән іш жоқ, бүттін нәрсеге барасың. Міне шул тілегіңе қаршы нендедір бір піси арқылы өтсе жолыңны енді. Анда енді сен ішіңді ішлейсің, но уже тігі 100% түгіл деп айтайын. Міне шол. Менің имиджда нәрсені өзгертір едің. Весовой категорияны айтайын шөлей. Бір 20 килоға юнырым деген да. Yo 20 көбейтер енді. Түгін шоң айтам, 58 килодан жүр, 58 кило болдың деп. Өтесің бар ма? Шол енді мұнда ғымыр бойы өзіңден мучаешься. Диета деген болып. Все, мен ябығам міне қазір айтырсың. Мен вообще ябық кішілерін жаратмайым. Мейді. Тұрмышта. Особенно қызларына. Мұнда ябық қызлар жоқ, так что все нормальный. Алар мискинкейлерін өзлерін біз ябығабыз деп өзлері сүйіні берелер. Әсін айтасың, мұнда бір ябық қыз жоқ. Сен аларын бүтін. Шонға беңа болсын в теле, нормально, вот так, чтобы все было. Шонға айтам, мен қызлардың башта аяғымнан, көз менің аяққа түше, саған тізге түше. Тіз, міне, бүтін нәрсені көрсеті. Тіз қапқашы. Тіз қапқашы жұмыр бұлай екен, бұлай етіп, шығып тұрмеген бұлай етіп, сүйеклері, значит, нормально. Уже выше көз кейті. Тіз қапқашы бұлай торчается, мен уже қорамайым дальше, уже все кетем, бұрламда кетем. Өтіресің Ису, бүтін нәрсеңді сөйлеп өтірмейінді. Ничегенде сөйлемейсің. Шуны айтам, имидж шол. Давай. Самый главный, тіз қапқашы бұлай айтып шықмасын. Тіз қапқашы, түгеректің түгерегі. Тоқ, бұл мен сен тіз қапқашы қаққан. Түгей. Бір күні кеше менға қойып ята банка алған, айтам, мұнда банка кішкі балаларға кішкенесінен башладым. Айда мен қада ясалы. Ага, где тут самый большой бұндай банкалар негізі өсті. Мен айтам, сен 3 литрлі банк. 3 литрлі банкалар қойырға керек, мен айтам. Шоны керек. Так, кім мұнда? Имидж. Сен қазір, давай. 3 литрлі банка қоймасам, мына имиджін өзгерейінді. Хейтерларға нәпсі сұмды, мен оламен қарашан қам ереңге деген тәнқид сөзі деген. Ой, мен хейтерларға вообще есім кетмей. Тегі өзім артист болғаш енді аларының фикірлеріне ғумен иқтибар етмейм. Шоңа көрі бұл сұрау вообще тегі мимо меня. Абсолютно. Бар қой бір кішін ерегіне тие тұрған. Сонда нәрсе ясалар да менің өз фикірім, өз құлқым. Мен человек без комплексы деп айтик да. Менің көбі кішілер тұрмда шылай дейлер. Шоңа көрі нендейдір міне шул медийный личность болғанға, сәхне білен бейлі болғанға, кіші алдында өрнек боларға керек деп мен өзімні мәзірек рамкада тұтарға тұржам. Бұлай, вообще... Так. Менің ең яратқан хобби. Хобби. Білмеймін, әлек хобби нәрсе, шешеклер ясайды. Шол ма? Наверное. Картинкаға неге. Үйде де бит ол стеналарға, нелер ябыштырып, колонналарны өз қолы білен ясады. Үйде кіші. Көп нәрсені ясады. Даже қима ташларын ябыштырды қимаға, шөйір ташларына, цементқа неге, клейға. Бұна шындай нәрсе де бұл. Нәрсе талалы ол? Картинкалар ясау. Панолар. Пано. Хобби, шолайды. Так, давай. Қазір ненде хобби? Қазір бала табу енді хобби. Қазір вақыт жетмей хоббиларға. Біз ял итерге сәяхәтлерге көп ақша тұтабыз ма? Жоқ, көп тұтмайбыз. Бұл вообще тұтмайбыз. Біз біздің үйде ял керек. Наоборот, бізге келушілер. Бізде ял итер деген. Ял итерге келушілер көп, да келебіз деушілер.
Сізден мұнда келгештен Түркияда кебек деп кетелер бит. Ял етіп. Конечно, все включено. Бассейн, хамам, баня, плюс мен пішіріп тұрам ашарға. То шашлык, то плов, то хашлама, то не дегенде. Шонға мен хатırlamıyorum уже соңғы тапыр қашан бардым мен шетелге. Минем Барасына шондай бір келдім. тілек қашанда болса, шынан да сол бик ял етерге йөрми. Соңғы тапқырында енді мен шул Данил армияға кетесі болғаш, аның да 10 еллап барғаны yok еді. Мәйтем Данилны да алып барырга керек деп, біз дүртәү киттек балалар белән, мен 4 баланы алып, аның бармаячагын білген аркылы инде. Түгілдір инде. Унлап, менә 4 баланы ертіп, икебезнең бергә парлап барасы килә шулай ялга. Берәр кайчан осуществим. Давай. Татар эстрадасына яратып бетермәгән яисә синең белән конфликтка кергән җырчылар бармы? Юк. Юк, мен андай бик урталыкта һәрберсе белән сөйләшеп, аралашып эшли торган, яши торган кеше. Характерым шундый. Мин бит үлчәү. Шуңа алай теге үзем башлап бер вакытта да конфликт ясамыйм. Киресенчә мин җайлап йөрүче. Ниндидер шамаган әйберләр булса да, мин аларны ничектер үземдә йотам, и шуның белән шул ынтыла. Балаларга килен яки кияү сайлаганда соңгы сүз кемнеке булачак? Безнекеме яки аларныкымы? Минеке. Синеке? Конечно. Ничего болай? Шулай инде. То есть кияү дә килен дә син ашарга тиеш да? Обязательно. Бетте баш икән әле ту. Үзләре шунда шаштылар, үзләренә яшисә дип әйтмисеңме? Юк. Миңа да ошарга тиеш. Особенно килен деген. Или кодагый инде. Или кодагый. Зор. Давай, уку. Или кодагый инде. Кодасы да ошарга тиеш, что минем белән утырылып, төне буе анда атналар буе җырлашып, нитеп. Әйтәсе була, кода, син беләсеңме кемгә эләккәнеңне дип. Буна кайсы җырыңа ремикстер инде ул ясар идең. Ремикстер. Ремик деген сүз буламы? Ремикс ясар идем. Да, кайсы җырыңа ясар идең деген. Без бит авыл кызларына ясар идем. Ясай алсалар бик әйбәт булыр иде. Җавап бирдем. Мин җырларыма, сәхнә костюмнарыма синнән күп акча сорыйммы? Уже сорамыйсың. Күптәннән диген. Да, күптәннән. Давай дальше. Әгәр дә мин сиңа өйдә генә утыруыңны, эшләмәвеңне телим дисәң, син вопрос. Син нишләрең дигәндер инде. Мин өйдә утырырга да теге каршы түгел, әмма ләкин ниндидер барыбер күңел өчен хезмәт булу кирәктер миңа калса. Чөнки барыбер өйдә бикләнеп ничектер теге күңелеңдә булган бөтен, мин бик идейный кеше. Минем башым тулы идея. Мин үзем хыялланырга яратам, кешеләргә мин хыял бирәм дигәндәй. Шуңа минем миссиям башкачарак. Миңа калса мин сүнәр идемдер дип уйлыйм. Өйдә генә утырсам да. Ниме? Исле менә булай дип санасам, кем менә хатыны чыгып китә бит сәгать 6-дан эшкә, 7-гә эшкә, 5-кә хәле эшли. Кайта ул 7-дә, 8-дә санасаң, син, наверное, 98% өйдә утырасың. 2% гына эшлисеңдер. Ну да. Шулай дип санасаң. Шулай бит инде, даже суббота эшләсә дә әле ул менә чыгып китә, сәгать 6 генә әзерли дә. Син 90
90% үйде отырасыңдар деп ойлаймын мен. Хотя- Вақытын үйде уза. Да, хотя бик күп кеше әйтә, син өйдә буласыңмы дигәнме? Ну, ул шулай тоела инде, йөрибез, эшлибез бит инде бөтенесе параллельно бара. Ләкин мин теге үземне тоже ничәдер процент гаиләмә багышлыймдыр дип әйтәсем килә. Хотя иҗатта булсам да. Все, давай. Дальше. Минем кәефне күтәрер өчен ни эшләргә кирәк? Senin keyif ne? Кайф булсын өчен. Минем кайф булсын өчен. Keyif mi, kayıf mı? Шуңа әйтәм, минем кәефем кайф булсын өчен ни эшләргә кирәк? Bilmiyorum nişerge yine hazır. Senin vaktan yerip gastrolge çağırır şöyle. Senin bilen çıkıp doyut jırlarga yine senin bot kayıf bola. Тем более аяк келе чыгып жырласам, вообще кайфым була. Шулдар инде шулай дип ойлойм мен, тагын инде кайф. Бетте бугай минем сораулар. Сен что-то синек мени күп әле, синеки чыгып ала битсең ул. Да, мин сиңа, видимо, сикертеп. Да, мин биттем, менә 10 безнең елдан танышучы соң безнең тормышны нинди итеп күрергә теләр идең дигән. 10 елдан соң безнең тормышны. 10 елдан соң. Менә минеке соңгы икән. 10 елдан соң инде безнең Алла биргән булса, инде беренче оныкларыбыз, онык чыгып теге кыз баламы, әйтгәндә ир баламы, оныгыбыз булыр дигән өмет бар. Алла биргән булса, барыбер шул вакытка да әкрен генә атлап барабыз бит инде. Инде сиңа күптән онык сөяр вакыт, синең улы улың бит инде Тимур, Аллага шөкер. Аны да башлы күзле итеп. Шуңа ул булдырмага үзем тырышам бит инде. Һәм дөньябыз түгәрәк булып, барсы да яхшы булып, илләребез тыныч булып, кунакларга йөрешеп, сөенеп, шатланып, менә шул бөтен булган мал-мөлкәтебезнең кадерен белеп яшәргә насыйп булсын, менә шулай булыр дип уйлыйм, Алла биргән булса. Сәламәт булып, бергә бәләкәчләрне сөяр вакытлар. Как раз вот илһам үсә, мин шундый яратам балаларны, үлеп яратам, үлеп менә. Аларның менә шул исним мин аларны айтып. Менә шул иснәү, менә шул бала исе миңа җитмәячәк илһам үсеп киткәч. Миңа срочно онык кирәк булачак. Үстерергә. Алайса тагын берне алып кайтуым ихтимал. Алла сакласын деген. Әйттем бит инде кран жабылган уже күптән. Шуңа тиз арада миңа кирәк оныклар. Алла бирсә. Ладно. Буйды Шул мен виду. бик матур сораулар әзерләгәнсез. Рәхмәт яусын. Инде без мөмкин кадәр ихлас җавап бирергә тырыштык. Шуннан да уйландырырлык сораулар биргәнсез. Уйланып утырдык. Gerçi кайберсенә бәлкем төгәллеккә җавап бирелмәгәндер, чөнки ул сорау буе бирелгәч, шул чорга кайтып китәсең, уйланасың дигәндәй. Ләкин мин иң мөһиме Илсурның җавапларыннан канәгать, ул бит теге әйе юк дип әйтте, ул алда ук мин шулай җавап бирәм дип. Ул менә тулы иттереп җавап бирергә тырышты, молодец. Папасы, син молодец. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур Ялкынга, шундый проектлар уйлап тапкан өчен. Рәхмәт тамашачыларыбыз. Исән-сау булыйк. Пип-пиплар күп булыр инде, конечно.